работает на голос, да? Чтобы ее остановить, что нужно сделать? Чтобы она у нас перешла на шаг, что нужно сделать? Погладить. Погладить, правильно. Һәр баланы үзенчә яратып һәм алар өчен җан атып эшли Гөлнара Галиева. Атлар ярдәмендә кешеләрне дәвалауга ул әле 3 ел элек кенә керешә. Моңарчы сәүдә өлкәсендә эшләгән. Олы кызының чавышкыларга булган мәхәббәтен күреп, ат клубы ачып җибәрә. Биргә әти-әниләре белән мөмкинлекләре чикле балалар да йөри башлагач, ипотерапия белән шөгыльләнә башлый. Балачакта мин атларны бик ярата идем һәм атларда үземдә йөресе килде. Мондый балалар хәзер дә бар. Монда килеп атларда йөриләр. Шулай итеп мин ярдәм итәм и осуществляю их мечту. Лошадь это как сосуд. Ат бит барысын да үзенә сеңдерә. Ул булган бөтен начар энергияне, төшенкелекне үзенә алып, сиңа бик күп көч бирә. Мин аңа утыргач тынычланып китәм. Илһамланам, бөтен проблемалар да үзеннән үзе шишелә кебек. Атта утырган килеш балалар махсус күнегүләр ясарга тиеш. Хәзер бу алымнар ярдәмендә биредә 15 бала шөгыльләнә. Алар арасында Аня Уляшкина да бар. 7 яшьлек кыз әле ел ярым элек кенә бик начар сөйләшкән. Гөлнара Галиева белән дәвалана башлагач, алга китеш инде ай ярымнан соң ук сизелә. Мне нравится кататься на лошади. Гульнара такая вообще сама по себе, она позитивный человек. Гөлнара бик позитив кеше. Аның белән эшләве бик рәхәт. Ул балаларга да әни кебек. Гөлнараның бер зур хыялы бар икәнен дә беләбез. Ул безнең балалар белән бушлай шөгыльләнә башларга тели. Әлеге клубта шөгыльләнергә Бөгелмә, Азнакай, Әлмәт, хәтта Башкортстаннан да киләләр. Гөлнара ханым үзе дә 3нче группа инвалид. Шуңа башкаларның проблемаларын яхшы аңлый. Барысында йөрәге аша үткәрә. Иң элек кешенең күңелен дә аларга кирәк ди. Атлар физик халәтне яхшырта. Шуңа ул монда килгән һәркемгә кулдан килгән кадәр булышырга тырыша. Рамил зак шөгыльләнә, бездә атларны бик ярата. Монда килгәндә аяклары начар тота иде. Хәзер яхшырды. Ат клубын Гөлнара Галиева Бөгелмә районының Подгорный бистәсендә ача. Нәкъ менә биредә ул берничә ел элек ташланды хәлдәге бер бинаны сатып ала һәм аның урынында балалар белән шөгыльләнер өчен махсус манеж җиһазландыра. Хәзер ул биредә 14 ат асрый, араларында колыннар һәм хәтта понилар да бар. Монда балалар йортларыннан килгән сабыйлар өчен хәйрия чаралары да оештыра. Киләчәктә шөгыльләнү мәйданнарын тагын да арттырырга, җиһазландыруны яхшыртырга ниятли. Нәтиҗәдә күбрәк кешегә ярдәм итә алыр идем дип ышана Гөлнара Галиева. Бөгелмә районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.